Бүген безнең гаиләбездә зур бәйрәм. Әтәй авылында туып үскән. Хәзерге вакытта ямьле табигатьле Игмәт авылында бәхетле гомер кичерүче. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң яраткан, иң газиз кешебез, тормыш иптәшем, әниебез, нәнәебез Фәүзия Хәтмулла кызы Фаршатова 60 яшен билгели. Без аның якыннары ихлас күңелдән ямьле кыш мизгеле алып килгән матур гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Иң беренче чиратта кадерле безгә имәннәрдәй ныклы тазалык телибез. Шулай алдагы тормышыңда да сау сәламәт булып, якты дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, безнең белән бергә куанышып, озак еллар яшәргә язсын. Безнең сөеклебез 1960 елның 15 декабрында Хөлия һәм Хәтмулла Хаковларның ишле гаиләсендә көтеп алынган 3нче бала булып дөньяга килә. Абыйсы, апасы, энесе, сеңлесе өчен зур терәк, таяныч булып үсә. Бәләкәйдән үк эш серләренә төшенеп, уңган, җитез, тырыш кыз булып үсеп җитә. Бәхетле балачак, яшь үсмер еллары сизелми дә үтеп китә. Туган авылында мәктәпне тәмамлагач, укуын Кушнаренко районында дәвам итә. Бухгалтер һөнәрен үзләштерә. Укыган чорында спорт белән актив шөгыльләнә. Чаңгы, җиңел атлетика буенча ярышларда катнашып, призлы урыннар яуларга өлгәшә. Сәнгатьне дә үз итә. Бию түгәрәгенә теләп йөри. Бию ансамбле белән республика һәм чит шәһәрләрдә дә уңышлы чыгыш ясыйлар. Кыскасы, бар якта өлгереп, әниебез кулына бухгалтер дипломын ала һәм яшь белгеч Игмәт авылына практикага кайта. Биредә үзенең булачак тормыш иптәше, сөекле әтиебез Таһир Назиф улы белән таныша. 2 ел очрашып йөриләр һәм 1982 елның 19 февралендә 2 яшь йөрәк чәчләрен чәчкә бәйли. Гөрләтеп туйлар үткәргәч, яшь гаилә Оренбург өлкәсенә барып төпләнә. Биредә аларның мәхәббәт җимешләре, кызлары Айгөл һәм уллары Айрат туа. Чит илдә солтан булганчы, үз илендә олтан бул дигәндәй, яшьләрне туган як үзенә тарта башлый. 1987 елда алар әтиебезнең туган авылы Игмәткә янә кайтып, оя коралар. Әниебез 1 ел балалар бакчасында, арытаба лаеклы ялга чыкканчы, Победа хуҗалыгында бухгалтер вазифасын башкарды. Үз эшен яратып, бар нечкәлекләрендә белеп үтәде. Эшләгән коллективында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Шәхси тормышында да әниебез бик бәхетле кеше. Әтиебез белән күпләргә үрнәк булырлык гөрләтеп дөнья көтәләр. Аллага шөкер. Бүгенге көндә икебез дә башлы күзлебез. Кызлары Айгөл тормыш иптәше Дамир белән Краснодар шәһәрендә яшиләр һәм эшлиләр. Рауль белән Амалияны үстерәләр. Уллары Айрат тормыш юлдашы Аделина белән югары яркәйдә гомер кичерәләр. Балалары Әмир белән Самираны тәрбиялиләр. Сөекле әниебез, күз нурыбыз, бүгенге матур гомер бәйрәмен көнендә сиңа зур рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Алтын кулларың, җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең өчен безне әти белән яхшы итеп тәрбияләп үстергәнегез, бәхетле балачак бүләк иткәнегез, тәмле аш-сулар белән каршы алып, озатып калганыгыз. Бүген дә ярдәмегездән, акыллы киңәшләрегездән ташламаганыгыз өчен сезгә мең рәхмәтлебез.
изге күңелле, улы йөрәкле тормыш иптәшемә, әниебезгә, нәнәебезгә, безнең бердән-беребезгә ныклы сәламәтлек, бәхетле, озын гомерле булып, үстергән балаларыгызның, балдан татлы оныкларыгызның игелеген күреп, әтиебез белән көткән дөньяларыгызның рәхәтен тоеп, сөенеп кенә яшәүләрен телибез. Син гомереңне безгә багышладың, һәм бүген дә моны аклыйсың. Син, кадерлебез, безгә үрнәк булып, гомер юлларыннан атлыйсың. Җир йөзенең бөтен матурлыгын килә сиңа бүләк итәсе. Дөньядагы иң матур сүзләрнең иң җылысын сиңа әйтәсе. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Син дөньядагы иң газиз кешебез. Без сине шиксез хөрмәт итәбез. Чын йөрәктән яратабыз. Дигән җылы сүзләр белән тамамлыйлар хат юлларын сезнең иң якын кешеләрегез. Тормыш иптәшегез Таһир, кызыгыз Айгөл, улыгыз Айрат, кияүгез Дамир, киленегез Аделина, оныкларыгыз Рәүил, Амалия, Әмир һәм Самира. Хөрмәтле юбилярыбыз Фәүзия Хәтмулла кызы. Киләчәктә дә аткан һәр таңга, туган һәр көнгә шатланып кына, иң якын кешеләрегез белән бергә тормышка сөенеп кенә яшәргә язсын сезгә. Якыннарыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Сайрага